Кунахана безгә рәхим итегез, кадерле телевизор караучылар. Бездә кунакта Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдрахманова. Айгөл, сәлам. Хәерле көн, исәнмесез? Айгөл буш кул белән түгел, һәр вакыттагыча үзенең дуслары, үзенең җан иптәшләре белән килгән. Кемнәр бу? Бөҗәкләре белән, әйе, бүген таныштырып үтәсем килә. Инде безнең, ничек дип әйтим, соңгы 3 ел эчендә үзләштерелгән һәм инде тикшергән яңа төр файдалы бөҗәгебез, ул да булса Падизус дип атала. Ул безнең күпләрнең үзәгенә үткән Колорадо коңгызына каршы эшли торган бөҗәк булып санала. Көрәшә торган. Колорадо коңгызы белән көрәшә торган яңа ысул кебек килеп чыга. Без гадәттә бит сиптереп, агу белән көрәш усулына яләнгән дип әйтик. Һәм әле бу усул шактый шикле, чөнки бу агудан соң бер бәрәңгеләр аның кадәр натураль каламы юкмы дигән сорау туа бит. Ә булар турыдан туры көрәшеп, Колорадо коңгызы белән сугышып. Әйе. Менә бик дөрес нәрсәгә басым ясыйсыз. Дөрестән дә ул мине дә химик препаратларга каршы бернинди дә теге начар сүз әйтмим, бит һәрбер нәрсәнең үз урыны. Әмма үзеңнең бакчаңда натураль, ничек дип әйтим, экологик яктан куркынычсыз продукция җитештерү булдыра алу мөмкинчелеге бүген бар. Дөресен генә әйткәндә, менә булар инде бу бөҗәкләр нинди дә булса яңа уйлап чыгарылган әйберләр түгел. Безнең табигать шулай яратылган. Һәрбер корткышның аңар каршы көрәшә торган корткышы бар. Файдалы бөҗәк дип атала инде ул. Менә бу очракта, менә Колорадо коңгыз безнең каян кергән? Америкадан кергән әйбит. Менә бу Падизус да безнең шул яклардан кайтарылган файдалы бөҗәк булып санала. Менә монда инде сез үзегездә карап киттегез, ничек иттереп алар эшлиләр. Ул безнең булай игътибар белән карасан, аның имагы дибез инде, менә зур корт, ул безнең кура җиләгендә була бит әле ниләр. Теге кура җиләге тәмле итеп кенә ашып дип капканнан соң бер төрле бик тәмсез бер бөҗәкләргә бит шулмы инде ул? Менә шуңар ошаган алар, рәвеше белән аңар ошаган, әмма ул икенче төрле, инде әйткәнемчә, шул без аны соңгы 3 елда гына әле 3 ел эчендә үзләштердек аның җитештерү, ничек дип әйтим, технологиясын һәм инде үрчетү ысулын һәм нәрсә әйтәсе килә, менә шушы соңгы 2 елда тикшергәннән соң шуны әйтәсебез килә. Әгәр дә менә шушы Падизусны Колорадо коңгызының йомырка салу фазасыннан көрәшә башлыйбыз икән, бик яхшы результат бирә, нәтиҗәләр бирә. Безнең хәтта шундый бер очрак булды узган елны, бер абыем килде дә, миңа ди, бирегез бер нәрсә ди, мин бирдем дә, мин ди 2 атнага китәм ди, ял итәргә ди. Теге коңгызлар уже барлыкка килә башлады, теге сакласын самый главный дип инде. Мин дә әзрәк теге куркып та калган идем, әмма иң мөһиме, мин дә аны онытым, биргәннән соң 3 атнадан соң ул миңа фотолар белән рәхмәт әйтеп җибәрде. Иң кызыгы ди, сезон ахырына кадәр менә Колорадо коңгызы барлыкка килмәде ди. Моны беләсезме, нәрсә белән дә аңлатыла бу? Менә ул файдалы бөҗәкләр табигатькә чыгарганнан соң урши башлыйлар. Уршудан гына түгел, алар теге үзләренә күрә билгеле бер феромон дип ис чыгаралар, һәм нәтиҗәдә алар яңадан тирәлеккә, анда бит инде шулай ук ни бара, конкуренция бара алар арасында да, алар табигый энтомофагларны нитәләр. Җәлеп итәләр. Нәрсә соң энтомофаг? Энтомофаг ул файдалы бөҗәк. Икенче төрле. Үзләре иш чыгараларда калган файдалы бөҗәкләр булар янына килә. Әйе, ни өчен дигәндә, чөнки гаскәр арта башлый. Әйе, ни өчен дигәндә, чөнки дөресен генә әйткәндә, бөтен җирдә һәр вакытта да көрәш бара. Менә алар артып китмәсен өчен бездә бар әле дип бүтәннәр дә килеп, менә шул нәтиҗәдә ниндидер бер куркыту, теге исләре дә бүлеп чыгарып, шунлык белән дә аңлатыла ул. Аларның менә табигатьтә теге безнең кебек аларга акча эшләргә кирәк түгел, аларга бары тик тукланырга һәм үзләренең дәвамчыларын калдырырга кирәк, име? Менә бу очракта инде алар чыгуга эзли башлыйлар, нәрсә белән дә булса тукланырга. Һәм туклану чарасы буларак, менә без аны лаборатор шартларда менә шу хрущаклар белән тукландырып торсак, әнә алар хабатоклары белән нападать итәләр, теге һөҗүм итәләр дә, аларның ишендәге сыйыкчасын суырып тукланалар. Ә инде табигатькә чыгарганнан соң алар йомырканы бик күп нитәләр, алар юк итәләр. Аның сыйыкчасын ишәләр. Колорадо бер-берсе белән көрәшми булып чыгамы?
Yumurтасына гына һөҗүм итә, моның каршына ата Колорадо коңгызы килеп чыкса, аларга да каршы эшли, бары тик нәрсә әйтәсе килә. Ни өчен йомырка фазасына басым ясыйбыз? Чөнки алар бер көнгә йөзләгән йомырканы юк итәргә мөмкинләр. Берсе. Колорадо ул бит инде зур. Алар бер Колорадо аңар бер көнгә җитәргә мөмкин. Минем менә бер соравым бар. Менә бер бәрәңге төбенә ничә шушындый кортны җибәрергә кирәк? 1 квадрат метрга нормасы 2 кимендә 2 экземпляр чыгарга кирәк. Әгәр дә инде менә әле генә барлыкка килде икән, теге ничек дип әйтим, минимумнан башлап 1 квадратный метрга 1 экземплярдан чыгара башлыйбыз инде. Менә шулай әкренеп бер 2 атнага, теге 2 атна сайын аз-азлап өстәп торырга кирәк булачак. Моны инде әйтик бәрәңгене утырткач шушы ниләрне чыгарга тиешбез бакча. Юк, корткыч барлыкка килә башлагач. Ягъни инде менә бәрәңге үсә башлады. Колорадо йомырка сала башлады. Демәк, без инде чыгара башлыйбыз акырынап подизисне. Булар кышлый аламы? Яисә без аны ел сайын? Безнең табигать шартларына кызганычка каршы әле алар яраклашмаган. Ни өчендер менә Колорадо коңгызы, Колорадо коңгызы ул безнең кышларга яраклашкан, кызганычка каршы әле менә аның аңар каршы эшли торган энтомофаг ияләшеп бетә алмый. Бәлки күз күрер. Ни өчен дигәндә табигать җылына безнең көньяктагы корткычлар хәзер бик тиз ияләшәләр. Минем уйлавымча ул да ияләнәчәк. Менә 1 квадрат метрга дисең Айгөл. Ничек аның һәр бер квадратны үлчәп шулай ыргытып йөрисеңме яисә әйдә теш. Инде без бит инде беләбез ничә сутый җир барлыгын, име? Кимендә без аның нормасын шутлап чыгарабыз да, аны диагональ буенча да куеп чыксак була. Сез аны күреп торасыз. Алар бик шук, алар бик тиз хәрәкәтчән. Алар йөгерәләр, сез аны чыгарганнан соң сез инде 1-5 минуттан соң аларны күрмәячәксез. Үзләре таралып бетәләр. Шу бер урыннан гына җибәрәсе булыр. Диагональ буенча куеп чыксак уңайлырак. Теге аларга инде әллә ни ерак эзләп йөрмәс өчен. Ярый, без инде бәрәңге темасын теге шактый җентекләп тикшердек дип әйтергә мөмкин. Тагын бу чорда ниләр белән мәшгуль безнең бакчачылар? Нинди киңәшләрегез бар? Нәрсә әйтәсе килә? Бүген көндә инде менә корткычлардан әйтәсе килә. Гөбле быел бик күп бүтән корткычларга әлегә басым ясаучылар юк. Теге ничек дип әйтим? Менә шул гөблегә каршы эшләргә кирәк инде. Ни өчен дигәндә, әгәр дә аларның шулай ук вакытында көрәшеп калмасак, үсемлекнең согын эше балар бик нык зыян китерәләр, иммунитетны төшерәләр. Аңар каршы эшләргә кирәк. Һәм инде әлбәттә менә хәзер эшләргә кирәк төрле авыртуларга каршы. Шул ук бәрәңгедә фитофторозга каршы, шул ук җиләктә мәсәлән төрле топ пятнистый дибез инде менә шул авыртуларга каршы профилактик чараларны хәзердән үк эшләргә кирәк. Айгөл, менә бик күп кенә районнарда кырау төште, хәтта бәрәңгегә менә ул зыян ясыймы, яисә ул алга таба үсеп китә аламы ди бәрәңге? Әлбәттә инде ул менә яхшы гына үсеп утырган никебек үсеп китмәячәк инде. Аның барбер ничектер күпмедер процентка зыяны әлбәттә бар. Ни өчен дигәндә ул бит инде ишетеп алды күпмедер өлешен. Хәзер аларга бу үсемлекләргә иммунитетны ныгытырга ярдәм итәргә кирәк, үсеп китәргә алар. Препаратлар ярдәмендә. Препаратлар бар әйе. Аларга инде теге мәсәлән гуминовый кислота кебек составында булган препаратлар белән аларга әлбәттә ярдәм итеп иммунитетларын ныгытырга ярдәм итәргә кирәк. Кешегә дә иммунитетын ныгытырга кирәк, бәрәңгегә дә. Шушы ноктада без бүгенгә бу тапшыруга сезнең белән сау булашыбыз. Айгөл, бик зур рәхмәт. Менә әле бу теманы өйрәнсә, миңа кызык булып китте әле. Тапшырудан соң да сөйләшеп бетерербез. Әлегә сау булашабыз сезнең белән.